Мен Ахметова Риза Раифовна, костюмнар буенча рәссам. Һәм дә шулай ук мен хәзерге оборудованиеларда эшлим. Атымда менә бу машинабыз безнең атым дип атала. Ул безнең күнне кисә, войлыкны кисә, һәм шулай ук картонны дагы кисә ала. Хәзерге заман үзгәрә бит инде, шуның өчен техникалар тоже үзгәрә. Менә бу машина ярдәмендә без кулдан кисмибез күнне, ә кисәбез шушы машина белән. Аяк киемнәрне, сумкаларны шушы машина ярдәме белән кисәбез. Иң элек без компьютерда создавать итәбез, ясыйбыз, компьютерда ясыйбыз аларның рәсемнәрен, эскизларын. Аннары соң инде без аны флешка ярдәмендә күчерәбез шушы атымга, машинага. Һәм дә монда аның үзенең программасы бар. Шуның ярдәме белән кертәбез, принтер ярдәмендә төшерәбез монда өстәлгә. Ул пычак ярдәмендә, пычак белән кисә, лазер белән түгел, ул пычак ярдәмендә кисеп чыгара шул узорларны. Без менә компьютерда ясадык рәсем һәм аны куйдык шушы машинага. Үзенең программасында без аларны чыгарабыз. Алар менә булай булып чыгалар. Әзер. Без аларны хәзер менә өстәлгә барлыкка китерәбез. Менә алар безнең принтер ярдәмендә монда чыгалар. Менә башта күнне куябыз шушылай әзерләп, һәм без аны күнгә менә булай карап урнаштырабыз. Кайсы төшкә үзебезнең куясы килә. Без аларны бер алагын алабыз үзебезгә җайлыча. Шулай ук мөмкин монда берничә узорны бер юлы эшләргә. Бер генә узор эшләмәсәң дә була, берничә узор киссәң дә була. Мәсәлән, без монда кисәбез сумканың клапанын, монда кисәбез аяк киемнәренең узорын. Монда тагы бер кичкенә генә узор кисәбез. Без аларны урнаштырып чыктык. Һәм безгә хәзер басырга калды гына старт кнопкасына, ул күнне суырып ала үзенә, күн бер кайлаган күчә алмый. Аннан соң менә бу башы йөри булай торып, ул аны кисә ризак белән. Ул менә кискәч үзе җибәрә, без аларны ала алабыз. Менә мондай әзер детальләр безнең барлыкка килә. Моны хәзер бары тик җыясы гына кала безнең.